Итек фестивале кунакларны елдан-ел күбрәк җыя. Быел Әлмәт белән Ярчалы шәһәрләреннән килүчеләр өчен махсус автобуслар булдырганнар. Итекләрне киергә тиз генә әзер булып торыгыз. Ул арада Кукмараның Комсомол мәйданында ярышлар кызганнан-кыза, командалар зур итекләр киеп, йөгереп ярыша. Салкыннан да куркмадык. Беренче булгач безнең әзерләнү бәлки башка командалардан аерылып тордыр. Аңа да карамаса без бүтән көчебезне биреп әзерләнергә тырыштык. Яңа елда күңелләрне шатлык тулып сөендерсен. Яңа еллар бары сезгә ак бәхетләр алып килсен. Кукмарада таба исе чыгарга да өлгерәләр. Мичтә коймак пешә, аннан һәркем авыз ите алды. Ярышлар гөрләгән арада күпләр ярминкәдән итек сатып алырга ашыга. Монда аның җаның теләгәнен табарга мөмкин. 1 яшьлек балалардан башлап өлкәннәрнекенә кадәр Кукмара элек-электән итек басучылары белән дан тота. Биредә бер туган Комаровлар 19 гасырда итек басу комбинаты оештырган. Бүген дә итек басу предприятиесе уңышлы эшләп килә. Моннан тыш Кукмараның һәр икенче авылында әлеге һөнәр ияләре бар. Подошва белән дә эшлибез, подошвасыз да эшлибез. Төрле ассортимент эшлибез, кыскаларын да эшлибез, озыннарын да, шигәбез, моторлыйбыз. Төрле ассортимент ясыйбыз. Киләчәктә дә шушы фестивальне без тагы да зур масштабларга менгергә үзебезгә максат куябыз. Онда үзебезнең районыбызны таныту, безнең шушы халкыбызның булган кәсебен саклап калу. Итек фестивалендә җиңелүчеләр юк. 2022 елның Итек Фест Гран-при иясе булып Саба районы командасы танылды. Кукмара районыннан Руслан Хусудинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.